Салым декларациясын тутыру кайчан башлана? Салымнарны түләүдән кемнәр азат ителә? Гомумән, салымга бәйле сораулар белән кая мөрәҗәгать итәргә? Татарстан радиосының иртәнге манзара тапшыруы шушы һәм башка күп кенә сорауларга багышланды. Радио тыңлаучыларның сорауларына 5-нче сонлы районара салым инспекциясе җитәкчесе, Татарстанның атказанган икътисадчысы Мөнир Шайдуллин җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Мөнир Амирович. Салым декларациясын тутыру кайчан башлана? Безнең декларация кампаниясе агымдагы елның менә бу 1 январында башланып китте. Ул инде менә бәйрәмнәр өлкәннәсен дип әйтәбез һәм аның төгәлләнү вакыты агымдагы елның 30 апреле белән чикләнгән. Декларацияны тапшыру юллары, формалары нинди? Безнең физик затлар менә НТФЛ формасындагы декларация тапшыра, әлеге декларация кампаниясе вакытында һәм аның берничә тапшыру усулы каралган закон нигезендә. Иң җайлысы бу электрон рәвештә Федераль салым хезмәте сайтының сервисы аша җибәрү була. Бу физик затларның шәхси кабинеты дип аталган сервис бик уңайлы, бик җайлы. Монда инде идән чыкмыйча гына әлеге декларацияны тутыру мөмкинлеге каралган. Шулай ук тәүлек дәвамында әлеге декларацияны электрон рәвештә тутырырга була һәм салым инспекциясына электрон рәвештә генә җибәрү каралган. Әгәр дә электрон рәвештә җибәрү мөмкинлеге булмаса, аны шулай ук почта бүлекчәләре аша җибәрергә була. Бу инде заказлы хат белән менә хәбәр уведомление аша җибәрелә. Бу инде күренеп тора салым түләүче декларацияның салым инспекциясына барып җитү юлларын, кайсы көнне барып җиткән, кайсы көнне кабул ителгән. Шулай ук мондый мөмкинлек бар. Һәм инде әгәр дә бу алдагы ике мөмкинлек булмаган чиракта, шәхсән үзе салым инспекциясына барып, әлеге декларацияны үзлектән тапшыра ала. Салым түләүдән качу очраклары бармы һәм була калса андыйларга нинди чаралар күрелә? Салым түләүдән качу очраклары юк дәрәҗәсендә безнең монда качып кытылып булмый, чөнки инде без аларны күреп торабыз, чөнки безнең әйтәләр саран 2 тапкыр түли дип әйтәләр. Шуңа күрә әгәр дә бер төрле табышын яшереп калдырган чиракта, бу чиракта аңа 2 артык түлисе була, чөнки без һәрбер аның сатып алуларын, акча күчерү ысулларын күреп торабыз. Банклар аша күреп торабыз. Яисә безгә салым агентлары менә бу акча түләүче оешмалар шулай безгә елга бер тапкыр хәбәр бирәләр. Бу информация тулаем ачык. Һәм инде монда яшереп калып кына зур файда күреп булмый. Киресенчә монда артык салым түлисе була, аңа степ пенялары, штрафларда түләү була. Кайсы очракларда салым акчасын кире кайтарырга була? Бу безнең кайтаруга кемнәр ия була ала? Кем фатир сатып алган үз акчасына акча түләп дәвалану үткән, балаларын яисә үзен акча түләп укыта, бу инде уку йортларында укыта, әлеге безнең физик затлар менә шушы түләнгән чыгымнары өчен салымның бер өлешен кайтарып алалар. Бу чиракта инде официаль рәсми рәвештә әлеге физик зат эшләргә тиеш. Аның эш урыны булып, анда 13% салым түләргә тиеш ул һәм менә шушы түләнгән салымның бер өлешен яисә тулаем гомумән түләнгән сумманы кире кайтарып алу мөмкинлеге бар. Быел салымнар түләүдә нинди яңалыклар кертелде? Ул безнең ЕНВД системасы бетерелү. Бу инде безнең менә билгеләнгән табышка бердәм салым түләү белән бәйле. Ягъни әлеге озак еллар эшләп килгән әлеге салым системасы ул 2020 елдан гамәлдән чыкты. Бу закон буенча шулай билгеләнгән иде. Һәм инде салым түләүчеләр әлеге системаны беткәннән соң алар билгеләргә тиеш иде. Менә 2020 елда нинди системага күчү турында. Бу өлкәдә салым органнары бик зур эш башкарды. Без ел ахырында әлеге менә бу ЕНВД системасында булган һәрбер салым түләүчегә хәбәр җиткердек. Аларның телефоннары булган чиракта телефоннарыннан шалтыратып аларга аңлаттык. Телефон булмаган чиракта аларның эшләгән җирләренә барып, аларга аңлату эшләре алып барып, һәм инде менә бу агымдагы елда нинди система куллануларын уйлап эш итсеннәр турында аларга тулы аңлатма бирдек. Яңа системаларның берсе ул патент системасы менә бар эшләп килә ул безнең. Шулай ук безнең гадиләштерелгән система бар. Бу гадиләштерелгән система килгәндә ул елга бер тапкыр декларация белән тапшыру белән бәйле.
еллык алган табышны бер тапкыр декларацияга тутырып тапшырасың. Шулай ук жайлы патент системасына килгәндә айрым тирешчәнлеккә патент аласың, патентның бәясен түләгәннән соң менә исәп-хисап тотасы юк, салым инспекциясына барасы юк, бары тик менә шушы патентның бәясеннән түлисе. Социаль челтәрләрдә салымнар турында ялган хәбәрләр таралу очраклары да бар. Нинди киңәшләр бирер идегез? Социаль челтәрләрдә хәбәрләр барлыкка килгән чиракта иң беренче әйтәсе килә, ашыгып аңа ышанырга кирәк түгел. Чөнки безнең официаль тулаем хәбәрләр Россия Федераль салым хезмәтенең сайтында урнаштырыла. Ул сайт көн саен яңартылып тора. Яңа хәбәрне бары тик әлеге сайт аша карарга кирәк. Һәм анда булган чиратта гына әлеге хәбәрне кулланырга була. Гомумән салымга бәйле сораулар килеп туса, кая мөрәҗәгать итәргә мөмкин? Безнең Россия Федераль салым хезмәте салым түләүчеләргә җайлы булсын өчен бердәм контакт үзәге оештырды. Аның телефон номеры бик җайлы һәм уңайлы. Ул шулай ук түләүсез 8800 222 222 2. Кабатлап әйтәм, бик җайлы 8800 һәм 7 цифрысы. Әлеге номерга шалтыратып, контакт үзәктән үзенең кызыксындырган сорауларга җавап алырга була. Һәм инде тулаем барлык сорауга да җавап бирәчәкләр. Мөнир Амирович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы 5-нче санлы район ара салым инспекциясе җитәкчесе, Татарстанның атказанган икътисадчысы Мөнир Шайдуллин иде.